Барлык райондашларыбызны, барлык мөселман халкын, мөселман дөньясын чын күңелдән шушы олы бәйрәм, Корбан бәйрәме белән чын күңелдән тәбрик итәм. Бары тик һәр гаиләгә сәламәтлекләр, җан тынычлыгы, шатлыклар теләп калам. Бик зур бәйрәм, көтеп алынган бәйрәм. Инде быелгысы ел, 2019-2020 ел ул безнең алда зур сынаулар да куйды. Ләкин без зур, шул зур сынауларны бердәм булып, бергәләп алга таба максатлар куеп үткәрә, үткәреп җибәрергә дә өйрәнергә тиештер инде. Күрәсез, Ходай Тәгалә быелгысы елда ул икенче яклап мул уңышын да бирде. Ничә еллар инде җитәкче булып эшләгәп, эшләп тә мондый уңышны елны әле күргән юк иде. Басуларыбызда мул игеннәр үстерергә мөмкинлек бирде. Рекордлы уңышлар җыеп алырга мөмкинлек бирде. Инде исән-имин булып райондашларыбыз, игенчеләребез, механизаторлар шул Ходай биргән мул уңышларны җыеп, шуның бәрәкәтен күрергә язсын ие. Исән-имин булырга язсын ие. Җан тынычлыгы бирсен ие. Бу вафатлар да, вируслар да инде безне читләтеп үтсен иде. Инде баш аягы шул булсын иде. Башка райондашларыбызга да афәтләр салмасын иде. Исән булсыннар иде һәр райондашыбыз, һәр милләттәшебез. Шуңа күрә Шушы изге бәйрәмдә һәрберсенә исәнлек-саулык теләп, алга таба уңышлар теләп, иң изге теләкләр белән теләп каласым килә. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин ар-рахманир рахим малики яумиддин. Ияка нәгъбуду ва ияка нәстәгыйн. Иһдинас сиратал мустәкыйм, сиратал ләзина ән'амтә аләйһим. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. Я Раббым Аллаһ, иртә белән укылган ошбу Ясин шәрифләребезне үзеңнең рәхмәтләрең белән кабуллардан кыл. Хасил булган әҗер савапларны вәлбар. Гает бәйрәменә шундый күңелле көннәр насыйп иләгән өчен сиңа мактау сәнәләр булсын, я Раббым Аллаһ. Гает намазларыбыздан соң ниятләгән корбаннарыбызны чалып, үзеңнең киң рәхмәтләрең белән кабуллардан кылсаң иде. Я Раббым Аллаһ, кешене кеше каны агызуда харам кылдың, я Раббым Аллаһ. Шушы чалачак корбаннарыбыз, я Раббым Аллаһ, үзеңнең киң рәхмәтләрең белән кабуллардан булып, сират күпереннән атланып чыгарга бер сәбәпче булса иде, я Раббым Аллаһ. Раббыбыздан бер-беребезгә изгелек теләп, мәгъфирәт сорасак иде. Исебезгә төшерик, шундый вакытлар да булды ки, коронавирус пандемиясе сәбәпле мәчетләр ябык иде. Ул вакытларда кул биреп сәламләшү дә вакытлыча юкка чыкты кебек. Аллаһ Тәгаләнең бу сынавы ул тормышыбызда ярамаган харам эшләр белән шөгыльләнүләрдәндер бәлки. Аллаһ хикмәт белән безгә бу авырлыкны дөньяда ук иңдерде. Ул безне чистартты, паклады. Аллаһ Субхана Тәгалә ил көннәребезгә, җаннарыбызга тынычлык, тәннәребезгә исәнлек, саулык, күңелләребезгә тәүфик, һидаят биреп, һәр кайсыбызга хәерле һәм бәрәкәтле тормышлар насыйп әйләсен. Теләгән кешегә шәригать ике корбан чалырга да рөхсәт итә. Ихлас белән үз исеменнән һәм башкалар исеменнән дә башкара ала. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, ла илаһа иллаллаһу, валлаһу акбар, Аллаһу акбар, ва лиллаһил хамд. Корбан чалу аркылы Раббысының ризалыгына ирешү мөмкинлеге. Корбан сәбәпле Раббыбыз биргән ни'мәтләргә шөкранә белдерү. Корбан гөнаһлардан паклану. Агымдагы 1441 һиҗри ел үзенчәлекләре белән узып бара. Без мөселманнар бу Зөлхиҗҗә аенда гадәттә хаҗда була идек. Аллаһ Раббыбызның әмерен үтәүчеләр маллары һәм тәннәре белән аның хозурына килеп, Бәйтул Харамда таваф кылып, Гарәфәттә дога кылып, вакытыбызны гыйбадәттә һәм тырышлыкта үткәрә идек. Бүген гадәттә Мина җирлегендә җәмәрат урынында шайтанга таш атар идек. Ләкин бу ел хаҗ юк, шуңа күрә хаҗ соңга калдырылмас. Расул Әкрәм әл-хаҗҗу ла юәҗҗәл дип әйткән. Хаҗга хаҗ соңга калдырылмас. Тирә-яктагы дусларыбызга карасак, күпме кеше дөньядан бәрзах, кабер тормышына күчеп китте. Алар арасында мәчет салучылар, хаҗ кылучылар, корбан чалучылар, садака, зәкят биреп намаз укучылар булса, сөенербез. Аллаһ Тәгалә кылган гыйбадәтләребезне кабул итсен, бөек җәннәтләренә керергә насыйп итсен. Ләкин араларында намаз уку авыр эш булып күренгән кешеләр дә бар иде. Яки аны шайтан кыен бер эш итеп күрсәтте, намазның тәртибен дә белмисең, син мәчеткә йөрмә дип, икенче берсенә әле сиңа монда килергә иртәрәк. Картайгач, яки эшеңне ташлагач барырсың дип вәсвәсә кыла иде. Мөхтәрәм җәмәгать, үлем ул хак, Аллаһ хак, җәннәт, җәһәннәм хак. Изгелектә бер-беребезгә ярдәм күрсәтик, үзебез белән бары тик эшләгән изгелекне генә ала алабыз, башкасы кала. Мөхтәрәм җәмәгать, мөмкинлеге булып та кеше намаз укымаса яки корбан чалмаса зур гөнаһлы булыр. Пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям кемдә кем корбан чалырга мөмкинлеге була торып корбан чалмаса, безнең намаз укый торган җиргә якын килмәсен дип әйткән. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, ла илаһа иллаллаһ, валлаһу акбар, Аллаһу акбар ва лиллаһил хамд. Корбан чалганда тәртипне сакларга кирәк. Хәдисләр җыентыгында Әнәс бин Мәлик радиаллаһу анһу риваять итә. Рәсүлебез саллаллаһу алейхи ва саллям бер көнне мөгезле таза ике сарыкны корбан итеп чалды. Ул сарыкны суйганда аягы белән сарыкның сыртына басып Бисмиллаһи Аллаһу акбар дип суйганын күрдем. Аллаһу акбар. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Elhamdülillahi Rabbil alemin, Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin, İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن إياك نعبد وإياك نستعين. يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله والله وسبحان الله تعالى بكرة وأصيلا. الحمد لله الذي زين ألسنة العالمين بذكره وأشرق صدور العابدين بضيائه. لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. له السماوات السبع والأرض. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. لا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم برحمتك يا أرحم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. Ya Rabbim, Allah özünün rahmetlerini edip Gayet gününün vaazını tınglarga nasip ettin, namazını okurga nasip ettin. Ya Rabbim Allah, bizge motor günün nasip ettin. Ya Rabbim Allah, hamma bizning de shu o'qigan namozlarimizni, etgan zikr tasbihlarimizni qabullardan qabul qilgan, oyat-i karimalardan hosil bo'lgan ajr savoblarni barcha olamlarga rahmat bo'larak jibarilgan suyukli payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamga, aning oilasina, aning sahobalarina, umurlarimizdan etgan salomlarimiz, salovatlarimiz borib erishsin. Barchamizdan da davom yaxshi arvohlarimizning, jidibon abi bobolarimizning ruh shariflarini erishtir, ruhlarini shod qil ya Rabbim Allah. Hamma bizga da ya Rabbim Allah shu muborak ish kunda ya Rabbim Allah qurbonlarimizni chalirga ya Rabbim Allah mumkinchiliklar ber, mollarimizga barakat ber ya Rabbim Allah. Hali mumkinchilik bo'lmagan qardoshlarimizga mumkinchiliklarni nasib ila, taqvoliklarimizni orttirib, niyatlarimizni durustlab ya Rabbim Allah o'zining rizoligini olirga nasib ila ya Rabbim Allah. Bilib bilmay qilgan xatolarimiz, kamchiliklarimiz, gunohlarimiz g'afiylansa ya Rabbim Allah. Şu mübarek günlerimizni ya Rabbim Allah bayramimizni tuyup, balalarimizni suyundirib, şotlandirib, aile ahillarimiz bilan şu bayramlarimizni o'tkazirga ya Rabbim Allah aziz savobli amallar bilan, o'zing rozi bo'lgan amal ibodatlar bilan ya Rabbim Allah günlerimizni o'tkazirga nasib ila ya Rabbim Allah. Qurbon chaluvchi musulmon qardoshlarimizga ya Rabbim Allah shu izgi ishlarida ya Rabbim Allah barakat ber, salomatlik ber ya Rabbim Allah. Balo qazolardan, xavf xatarlardan saqla ya Rabbim Allah. Yiroq aralardan qaytgan shulay tug'anlarning, qardoshlarning ya Rabbim Allah yo'llarini barakatli qilib, ya Rabbim Allah bayramlarni matur turib o'tkazib, esen sog'ina yashagan, ishlagan o'rinlarini ya Rabbim Allah halakatsiz qaytib yetarga nasib ila ya Rabbim Allah. Balalarimiz ya Rabbim Allah shu yo'llarda ya Rabbim Allah shulay alarni da xavf xatarsiz, balo qazosiz gina yor etib ya Rabbim Allah Mescitlerde ya Rabbim Allah azan tavuşlarını işitip ya Rabbim Allah dualarımızı kılıp azanlansın ya Rabbim Allah. Мәчетләребезгә килергә, кулларыбызны күтәреп догалар кылырга насыйп илә, я Раббым Аллаһ. Шушы җомга көнендә, я Раббым, җомгага җыелып, җомгаларыбызның да әҗер савапларын алырга насыйп илә. Бирахмәтикә я әрхәмәр рахимин. Тәкаббәл. Иң беренче Татарстан Җөмһүрияте мөселманнарының Диния нәзарәте рәисе, мөфти Камил хәзрәт исеменнән сезләрне котларга, сәламнәрне җиткерергә кушты. Әссәләмү алейкум вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ дип, мөселман кардәшләребезгә сәлам җиткерергә кушты. Шушы әманәтне тапшырабыз. Аллаһ Тәгалә һәммәбезгә дә шушы мөбарәк көннәребездә шатланып, сөенеп йөрергә Аллаһ Тәгалә насыйп иләсен, мөхтәрәм җәмәгать. Хәерле иртә, хөрмәтле райондашлар, хөрмәтле мөселман кардәшләр. Рәхмәт, бик матур итеп килгәнсез. Дөрестән дә, Руслан хәзрәт әйткәнчә, гарәп илләрендәге кебек, шундый матур көндә без сезнең белән олы бәйрәмгә, Корбан бәйрәменә җыйналдык. Барыбер инде без үзебезнең милләтебезнең, үзебезнең республикабызның йөзе каршы булып торабыз. Районнар арасында, республика районнары арасында. Бүгенге көндә дә без аны сезнең белән бик матур итеп дәвам итәбез. Күреп торасыз, Ходай Тәгалә безгә бик күп зур сынаулар да бирә. Быелгысы ел инде ул шундый ел дип аны кабул да итәргә кирәк. Без аннан чыга да, үткәрә дә белергә дә тиеш. Аллага шөкер, менә кичә генә инде безнең алай пневмония белән чирләүче берәү дә булмады. Аер белән чирләүче өчәү генә булды, дип әйтергә кирәк. То есть кимүгә таба бара безнең барыбер чирләүчеләр районыбызда. Ләкин инде шушы чорышында без 8 райондашыбызны югалттык. Хәтта инде ул теге вирус чире дип әйтелмәсә дә, төрле диагнозлар белән бары шушы чирнең тәэсире нәтиҗәсендә китеп барды безнең 8 райондашыбыз. Ну, башы азагы шул булсын инде. Шушыны белән үткәреп җибәрергә язсын, бүтән андый афәтләр дә килмәсен иде. Ну, җылы Ходай Тәгалә әйбәт җыл бирде безнең өчен, игенчеләребез өчен. Мин 20 елга якын эшлим җитәкче булып. Мондый әле килгән җылны минем күргәнем булмады. Дөрестән дә басуларыбызда рекордлы уңыш үсте быелгысы елда. Кояш та вакытында чыкты, яңгыр да вакытында яуды. Без күпме генә тырышсак та, барыбер инде аны Ходай Тәгалә бирмәсә, уңышы булмас иде. Бүген басулардан где-то 50 центнер уңыш белән барабыз без. Уртача уңыш. Гомергә әле болай уңыш булганы юк безнең. Шуңа күрә ансын да, ансы өчен дә Ходай Тәгаләгә рәхмәт җиткерәсебез килә. Бары тик шушы биргән уңышларны җыеп алып, шуның бәрәкәтен күрергә язсын киләчәктә. Инде шундый ел булгач инде быел без инде корбан ашлары үткәрә алмыйбыз. Инде Руслан хәзрәт белән дә, Роспотребнадзор белән дә без аны утырып киңәштек. Ләкин без 150-дән артык мохтаҗыбызга ярдәм күрсәтәчәкбез, корбан ите белән без аларны авыз иттерәчәкбез, таратып чыгачакбыз. Аның бөтен механизмы көйләнгән. Олы мал чалачакбыз без, шулай бит бергәләшеп. Аннан соң инде теләүчеләр безнең сую ике җирдә урнаштырылган, шул ук элекке газ су оешмасында безнең, шул ук инде безнең мал суя торган цех көтеп тора, анда безнең сарыклар да китерелгән, корбан чалучы чалырга теләүчеләргә, ягъни бөтен мөмкинлекләр тудырылган дип әйтте. Әйтеп китәргә кирәк. Руслан хәзрәт тә әйтеп китте бит инде безнең барыбер мөмкинлеге булган шул барыбер мәртәбә булса да корбан чалырга тиеш диелде бит инде. Гомумән, хөрмәтле райондашлар, тагын бер кабат котлыйм. Шушы зур матур бәйрәм белән. Әйтәм бит, исән булырга язсын. Һәрберебезгә, һәрбер гаиләгә сәламәтлек бирсен, җан тынычлыгы бирсен. Бары шатлыклар белән бергә-бергә әле яшәргә язсын сезнең белән. Бәйрәм белән барыгызны. Рәхмәт яусын инде. Әлхәмдүлилләһи раббил аламин. Хөрмәтле мөселман кардәшләребез, безнең инде быел тагын истәлекле елыбыз. Районыбызның үзәк мәчетенә быел 1 сентябрьдә ачылганына 20 ел була. Әлхәмдүлилләһ, шушы уңайдан безнең мәчетебездә ишек алдында ремонт эшләре бара. Әлхәмдүлилләһ, Ингел Навап улы килеп, карап, ничек, нәрсә эшли алабыз дип, әлхәмдүлилләһ, үзенең киңәшләре белән шулай ук җитәкчеләргә инде шундый вазифалар куелды. ярдәм итәргә, матурларга тагы да. Инде мөхтәрәм җәмәгать бергә-бергә шушы район үзәгенең үзәк мәчетенә инде кемнең ярдәм итәсе килә, иншаллаһ, мөмкинчелекләр бар, Аллага шөкер, шуңа күрә бергә-бергә мәчетебезне эшләргә, эшләтергә, балаларыбызны җыеп укытырга. Без инде кызганычка каршы бик чикләнеп кенә инде балаларыбызны инде укытырга тырыштык. Күпләп укыта алмадык мәчетебездә. Шушы җәйге ялларда барыбер әзме-күпме инде шушы инде шартларда без инде укытырга тырыштык. Аллага шөкер, балаларыбыз, әлхәмдүлилләһ, сөенеп мәчетләребезгә инде намазлар укырга, Коръән укырга өйрәнделәр, Аллага шөкер. Аллаһ Тәгалә кабул кылсын, әти-әниләренә рәхмәт яусын. Аллаһ насыйп иләсә, бүген җомга намазында тагын очрашырга насыйп иләсен. Инде әйтелгәнчә, безнең үзәк мал сую урынында сарыклар китерелгән. Хәзер безнең анда олы мал чалыначак һәм инде җиде тулып киткәч сарыклар чалына башлар. Һәм инде шулай ук җидедә инде су газы оешмасының ишек алдының артында безнең шулай ук сарыклар чалу урыны ясалган. Сезне шушы ике урында көтеп калабыз. Кем ниятләгән, сарыгын сайлап, Инде шушы суючылар була. Әлхәмдүлилләһ, шуңа күрә сезләрне барыгызны да көтеп калабыз. Җомга намазларын да көтеп калабыз. Әссәламү аләйкүм вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ.